Исәнмесез, хөрмәтле дусларым, тамашачыларым дип әйтим әле. Бүген мин иртәдән үк киендем, ясандым да чыгып киттем свиданиягә. Беләсезме, гаҗәеп кеше белән очрашуга барам. Бүген виртуоз гармунчы инде ул. Бик оста, курайда да уйный, гармунда да уйный, тальянда да уйный. Әле ул үзе белгәнне 50 еллап инде балаларга өйрәтә, өлкәннәргә өйрәтә. Татар гармуннары дигән ансамбль бар. Менә шундый шәхеснең Ринат абый Мөхәддиновның 70 яшьлек юбилее. Ул мине очрашуга чакырды. Без аның белән бүген әңгәмә корачакбыз. Шкафны ачып җибәрәм һәм мактана торган менә минем гармуннарым. Бу безнең шәһәр башлыгы, шәһәр мэре бүләк иткән дип әйтергә кирәк инде, Исур Раисович. Әле аны беркем дә ишеткәне юк. Эксклюзив була бу. Юк, әле өйдәгеләр дә ишеткәне юк. Миңа беренче башкарып барасыз. Шуңа күрә. Әлеге әңгәмәнең бер өлешен сезгә дә монтажлап тәкъдим итәм. Рәхим итеп карагыз. Ринат абый, исәнмесез? Юбилеегыз белән сезнең бит бүген шундый матур юбилеегыз, 70 яшьлегегез тулган көн. Чын күңелемнән котлыйм сезне. Шушындый матур көндә эшегез тыгыз булса да мине очрашуга чакырган өчен дә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, исәнмесез дип шуны сүзне башлыйм дигәндә, менә һава торышы нишләптер үзгәребрәк китте. Әллә ышанмый инде бу кешегә 70 тулай. Мин үзем дә ышанып бетермим. Без бүген инде җирдә әйдә бу бүлмә белән таныштырып китегез әле сезнең эш урыны белән. Эш урыны монда мин балалар белән 13-нче музыка мәктәбе балалары, хурачлары монда шөгыльләнә. Хура гына түгел, башка инструментларда да уйныйлар. Дәрескә монда алар келәләр. Менә монда балалар иртәнге якта булса, менә аннан киләләр гармунчы абыйлар. Алар шулай балалар өстәл артына утыртып, аларына ноталарын салып, кулларына гармуннар алып, игътибар белән бер-берсен тыңлап, бер-берсен һәм мине тыңлап алар, менә иренә торган җир менә шул булды инде. Кемнәрне тыңлатасы авыррак, өлкәннәрнеме, балаларнымы? Бер тирәдер инде. Балалар тизрәк үзләштерә, ансы да барышлар бит инде. Үзләштерә бабайларга авыррак кирәк, чөнки алар гомер буе уйнаган үзләренчә, мин алар дөрес итеп өйрәтәм. Алар да тырышалар. Менә әйтүләр, менә бит ул элеккегә керә дә китә дип, шунысы кыенлыгы бардыр инде. Инде шатланып әйтәм, менә бүген өйрәтеп җибәрде, икенче килүгә шартлатып уйнарлар дип үмитләнеп киләм. Унутып килгән булалар, әйеме? Алар чөнки bundan башка бит инде күп эшләре бар дигәндә. Менә яшь бара-бара авыррак керәдер. Теләк булганда барыбер өйрәтеп була, барыбер өйрәнеп була. Аларны өйрәтү ул изгеш дигәндә. Ул менә әле 40 яшьтә барып җиткәч, кеше тартыла башлый, үз моңына, үз теленә тартыла башлый 40 яшьтән соң. Менә шуңа тикле балаларга әгәр дә биреп өлгерсәк, ул белемнәрне, ул файда булыр. Юкка гына булмас дип уйлыйм. Сезнең гомумән үзегезнең ничәләп гармуныгыз бар? Менә мактанасы килә, минем өйдәгеләрне санамасак, монда минем гармуннарым менә байлык. Менә без аны рөхсәт булса, мин күрсәтәсе дә килә. Мактанасы да килә бит. Мине күрәсем килә, башкаларга да күрсәтәсе килә, әйдәгез. Бу бүлмәгә керсәк, мин менә бу шкафны ачып җибәрәм һәм мактана торган менә минем гармуннарым. Бу безнең шәһәр башлыгы, шәһәр мэре бүләк иткән дип әйтергә кирәк инде, Исур Раисович. Бүләк иткән, менә беркем дә монда юк. Бу затлы гармуннар, алар чех тавышлары, чешский тавышлар дип әйтәбез, яхшы тавышлар белән менә бу хромкалар. Хромкалар мин соңрак уйнап күрсәтермен инде. Менә тагын мактанасы бар. Мин мәдәният министрлыгы аркылы тагын менә мондый гармуннарым барлыкка килеп җитә. Кемдә дә мондый гармуннар әле юктыр да әле. Менә монда күрәсезме? Шулай ук 10 гармун. Нинди байлык бит. Байлык. Алар тальян гармуннар. Чөнки без бу гармуннарны ныклап өйрәнә башладык. Аның менә гомердә булмаган тагын бер ни бар. Бу ниле. Мусында ачым инде. Менә быел нинди
әле мындай әйбер булган юк. Талиян моңнары деген китап та брошюра дип әйтегем. Менә карый, менә монда аңлатмасы бар, ничә уйнарга, ничәгә. Бу сезнең чыгаруга Әйе, менә без егетләр белән бергә менә шуны уйлап чыгардык дигәндәй. Менә бу латин хәрефләре белән Талиянга өйрәтә торган сул ягы. Алар барысы да уң ягын матур уйныйлар, матур итеп булдыралар. Менә монда 45 көйне без кертә ала белгән көйләр бар, бездә белгән көйләр инде. Юсын безнең урамдагы кышлар кебек барысында таныш көйләр. Менә ничәгәне дөрес итеп сул ягын уйнарга. Менә бу әле бу брошюра барлыкка гына килде. Һәм минем гармунчылар, минем дип әйтүем инде, гармунчылар ансамбле менә шу мин алар эшләрендә утыртам. Һәм алар шигырь укыган шигырь менә шуны укып барды, һәм дөрес уйныйлар. Чөнки бергә уйнаганда дөрес яңгырырга тиеш. Ул итальян гармунның үзенә спецификасы шунда, ул дөрес менә бу күрек дип әйтәбез, мехне дөрес алыштырып бару, ул менә шул китапка керде. Барлык көйләр таныш, алар әйтәм инде, матур итеп уйнаган уң ягы бара матур итеп. Һәм шул сул ягын да дөрес итеп уйнасак, һәм бергә дөрес барса, менә скрипка ансамбльләре булыр, алар ничек матур итеп бергә смычокны йөртә. Безнең мех шулай матур итеп йөрсә, ул безнең өчен зур алга китеш булыр. Менә табай. Әйтегез әле, менә бер дә уйный белмәгән кеше, мәсәлән, сезнең янга килде диеме? Ринат абый, Талиянда уйныйсым килә, өйрәнә алырмын микән дип. Менә шул кешене өйрәтәм дисәгез, күпме дә өйрәтеп, күпме вакыт эчендә була? Һәр кемнең теләгеннән тора. Менә киләләр, менә Сарапулдан минем дустым Зөлфәт Арсланов килә, ул дәресләр алып китә. Аннан соң Якутскидан килеп битне тоже Талиян тоткан юк. Минем гармунчылар, алар барсы да Талиян уйнаган кешеләр түгел, хромкада уйнаган, баянда уйнап килгәндә, менә гомердә алар тотканда уйныйлар бит. Уйныйлар, шартлатып уйныйлар. Шуның өчен аны әгәр дә кешенең теләге була икән, аны өйрәтеп була. Өйрәтү Бер ай кирәкме, 2 ай кирәкме, күпме вакыт кирәк? Менә мин үзем гомер буе өйрәнәм. Менә булса да 6-7 нотага булса да алгарак кит дигәнде. Бер көйне өйрән яхшылап. Менә әгәр дә 15 көйне дөрес итеп уйнасаң, син унлатшы көйне үзең дә дөрес уйнаячаксың. Менә шундый аның ул диалектика, жизнь дигән диалектика һәр эштә шулайдыр инде. Шулай бара торган дигәндәй. Менә беренче мәртәбә үзегез кайчан гармунны колга алдыгыз? Ничек өйрәндегез? Кем өйрәтте? Кем өйрәтте? Мин гаиләдә егетләрдән, малайлардан өченче минем абыйларым башта өйрәнгәндер инде. Менә беренче гармун булды Талиян гармун. Әти район үзәгенә алып кайткан, әле бәясе дә истә 12 сумда 50 тиен. Ул акча алсаңга гына вакытлар. Ул заманда зур акча инде. Ул колхозның эш хакы 12 сум була торган. Ул 12 сумда 50 тиен. Казан гармун, Талиян гармун, менә шул истә калган кез. Әти алып кайтканы. Менә шуннан башла, менә минем хәтеремдә шул. Аннан соң хромка күчү булды инде. Әле авылда беренчеләр булып, без баян бездә барлыкка килде бит. Товары почта дигән нәрсә, абый тулланы заказать икән. Ул 120 сум тора торган баян, тулы баяны. Хәзер каян ул тигле акчаны табырга бит. Товары почта килгәч, ул почтадан барып алырга кирәк. Аны сөйли башлады. Хикмәтләре күпме? Булган. Ул әти-әнинең теге тырышулары юкка гына булмагандыр инде. Чөнки менә безнең гаиләдә абыйлар, минем 2 абыем 2 яшькә, 4 яшькә олорак, алар уйныйлар инде. Апалар вакытында бандолина уйныйлар инде. Һәр берсе алар, менә без 6 бала, һәр берсе музыкага. Менә бөтенегез бергә җыелганда барыгыз бергә уйнаган чаклар бармы? Уйнаган җырлыйбыз. Алар теге син шуңа укыган, син уйна дип миңа кушалар уйнарга. Түзмиләр, кулларына барып баян алалар, итәр дигәндәй. Менә гаиләгезнең, әти-әнигезнең иң яраткан җыры ул нинди җыр? Зөләйха, әти. Әйдә менә шуны Талиянда уйнап алыйк әле бераз гына. Булмарак яңгырый нидә? Хромкада. Зөләйха, менә без күрешкәндә шул апалар ялаша башлаган була инде. Искә төшерүләр шулайдыр инде. Менә без шул җырны башкармыйча безнең мәҗлесләрдә үтмәде.
искиткіш, Ринат абай. Менә шулкадәр өздереп уйныйсыз, әйме, бу теге ниндидер мактау сүзе генә, ниндидер шундый сүзләр генә түгел. Сезнең өздереп уйнавыгызның нәтиҗәсе ул бит Россия күләмендәге иң яхшы 10 гармончы исемлегенә керү. Менә 10 гармончы, 10лык исеменә керү, әйме, ул бит инде нәрсә беләндер син шок катырырга тиеш. Сез менә шушы исемлеккә керү өчен, анда зур жюри дип аңлыйм инде мин үземчә, әйме, нәрсә белән шок катырдыгыз? Нәрсә белән беренчедән мин аларга русча уйнамадым. Аларга мин Сәйдәшевны уйнадым. Сәйдәшевнең вальсын иштеләр. Сәйдәшевнең Совет армиясы маршын иштеләр. Алар аптырады нәрсә? Неужели татар музыкасын шулай уйнап була икән дигән шикелле. Алар бит күнеккә менә хромка булса, алар рус халкы үзенә дип яраклаштырып ясаган гармон. Бит. Алар ишкәннәре юк инде. Әле играй гармон, нәрсә карасагыз менә аларның афишалары тора. Алар шакаты анда бик күренекле музыкантлар, Россиянең атказанган артистлары, ниләр профессорлар утыра. Новосибирск консерваториясе педагоглары, профессорлары. Алар синең ике так уйнавыңнан аңлый. Бу кеше әзерме, юкмы дигәнде. Менә шундый нәтиҗәгә ирешә ул. Менә безнең бөтен дөнья татар конгрессы юлламасы буенча минем баруларым инде. Аны булай гына барып та бу җитеп булмый дигән. Һәм мәдәният министрлыгы ярдәмендә миңа насыйп булды барырга. Анда баруның хикмәтләре нәрсәдә булды. Мин анда 10лыкка кергән, алтын 10лыкка кергән гармончылар арасында мөселман буларак мин генә. Ансын да әйтәсе килә инде. Чөнки анда бик күренекле гармончылар, анда каян гына юк. Анда Воронежлар бар, анда Вологда, анда Саратов гармончысы, ул нигә, анда Владимир дигән шәһәрдән, анда катнашкан кешеләр анда 3000-нән артык иде. Шуннан 230 кешене калдырдылар конкурста катнашасы кешеләрне. Анда бит бәйрәмгә бик күп кеше килә. Һәрберсе анда эләгә алмый. Менә шул 230-дан 11 кеше калды. 11 кешедән 10 кеше калды. Һәм миңа да насыйп. 10 кеше арасында сездә булдыгыз. Ринат әмне әйтәләр бит инде татар теле белән әллә кая китеп булмый, татар музыкасы белән дип бер уйлаганда конкурсларга да бит инде күбрәк рус көйләрен өйрәнеп барып катнашырга тырышалар. Татар музыкасы белән, татар көе белән дә әгәр дә син аны профессиональ дәрәҗәдә башкарасың икән, дәрәҗәгә ирешеп була икән бит. Ирешеп була. Менә мине татар бөтен татар конгрессы Нальчикка җибәрде. Ул Кабардино-Балкария. Онда Россия, беренче Россия милли гармоннарда уйный торган конкурс булды. Анда бит инде Кавказ халкы әллә ни итеп үзләренең гармоннарын күтәрә алар. Әгәр аларның күңелләре дә төшкәннәр инде. Чөнки беренче анда миңа насыйп булды алырга дигәндә. Хикмәтне үз моңны, үз көеңне, үз инструментын яратсаң, нәтиҗәсе дә буладыр инде. Әйдә менә шул Сәйдәш маршыннан бер өзүгөн генә уйнап китик әле. Конкурста катнашкач, ничек яңгырады икән ул? Менә бер уйламас идем, тулы бер оркестр башкара торган шушындай маршны, әйме? Хромкада уйнап булады Ринат абый.
Ағайын. Ринат абый, менә әйтегез әле, 70 яшь ул бит инде әз гомер түгел, әйме? Кеше яше барган саен ничектер бар бит инде шундый кешеләр зарланырга яраталар. Безнең заманда тегеләй, хәзер инде болай дигән булалар. Сыкранырга яраталар. Мин моны теге гаеп итеп тә әйтмим инде, яшь баргачтын сыкранган чакта була, сызланган чакта була дигәндәй. Менә сезнең һәр вакыт авыз йырык, мин сезнең зарланганыгызны ишеткәнем юк. Зарлануда хикмәт түгел. Мин нәрсә әйтәм? Зарланып, мин инде картайдым дип, диванда ятуы бер. Менә һәр нәрсә яктылык, яхшылык күрүләр дигән. Анысы инде икенче хикмәт. Аннан соң менә безнең арабызда Разия абый бар, Хамзин. Хәзер ул 90 яшын. Бу ансамбльдә, татар гармоннары. Разия абый Хамзин. Ул узакламый 90 яшын. Субханалла. Менә ул үрнәк. Ул әйткән сүзләр бар. Кемдер зарлана башласа, анда урта, монда урта мальчишка дип җибәрә. Мин 5-кә барып җиткәч, белерсезләр. Менә ул нинди үрнәк күрсәтә. Без җыелган вакытта ул 1 сәгать алдан килеп, әле шәһәрнең теге башына килеп, өйрәнеп утыра, мәхәббәтләп утыра. Менә ул үрнәк түгелмени? Ул менә тормышта шундый оптимистлар булуы, ул минем өчен зур үрнәк. Һәм үрнәк алырлык кешеләребез бар. Менә вакытында миңа шул Рифкат Ахатович Омаров белән Рашид Сакырович Мустафин белән уйнарга туры килде. Шундый күренекле кешеләр. Шул Рамил Мустафин белән без яхшы дусы идек. Ана Харис Нарибович Немаҗан, алар күренекле кешеләр. Шуны әйтәсе килә. Менә шундый кешеләрдә үрнәк алулары, аларның сәнгатькә моңга бирелгәннәрен күрәсең дә инде, алардан үрнәк алу бик зур бәхет дип әйтү мин. Ринат абый, яшегез менә 70-тә булса да, әйме менә хәзер уенын-чынын бергә кушып әйтсәк, үзегезне ничә яшьлек кеше дип хис итәсез? Менә без үскәндә 45 яшьлек авыл кешесе, авыл мужиге дип әйтим инде, бу безнең бабай дип йөртә. Баба 45 яшь, ә монда 70. Әле ышанып бетеп булмый. Бүген иртәдән бирле бүген Владивосток котлады, ул сәгать 3 булгандыр инде. 4-тән Сибир котлый башлады. Аннан Башкортстан сәгать 6-дан анда бит сәгать буенча аерма бара. Ну, сәгать 8-дән тотынды Татарстан котларга. Менә нәрсә әйтәсе килә. Котлыйлар кызлар, күңел һаман ышанып бетеп булмый. Южы миңа 70 икән. Мин әле Айдар Фәйзрахмановның юбилейында утырганда, безнең курсташлар бит, безнең группашлар. Карап утырам, Айдарга 70. Ул миңа 3 айга гына олорак дип, аны кычкырып булды. Минем менә бүген 28 апрель дип әйтик инде, менә бүген туган көнебез. Менә шул туган көнне әллә табигать ышанмый инде. Бүген иртәдән бирле кар да явып киткән була инде. Белмим, әллә табигать каршы микән бу 70 яшькә белмим инде. Шулай да соравыма җавап бирмәдегез. Менә ничә яшь сезгә, ничек уйлыйсыз? 45 ме, 55 ме, 60 ме, 30 ме? Нәрсә әйтәсез? Эшләнмәгән эшләр күп, шуның өчен теге бу тигле яшәгән шикелле яшәп булмас, но эшләнмәгән эшләр һаман арта гына бара. Шуның өчен теге яшькә карамыйча алга барыш туктамасын иде. Шул барлык теләгем шул. Йөрәкнең ничә яшьтә булуын сер итеп саклый, шулаймы? Bilmiyorum, min 70 başkası benim sıymayındım. Nişik kere alay çalıştırıp Bek şep bitinde Rinat abi. Mine demek nigine etsen de yürek eli yaş, şulay bulmasa rahatlanıp Talyanlarda, garmonlarda oynayıp bulmasaydı olayı mı Rinat abi? Eli oranı da ondan sonra yine başka instrumentler ne? İyi. Mine elekte dağın kursnetiyle nohal kurayı. Kurayı mine bunda bir kızık instrument özüme Oynayız. Oynayız deyip, elimine İran'ın paramına, onun iktibar bile koyarsak, bunda kişilikleri büyük ez görüne iki güne tür nugay kuraydı bir yürütüleyindi o. O videoma otta yürgende, bir kulağına oynayılan instrument bulgan indi.
Şep Rinat abi. Şep kremle nişep sol kolu boş deyip siz aptarmağız. Sol kolda garmon olacak. Ben hani 15. mayda olacak konsertte, o jubiley konsertte olacak. O Moskova Medeni Uzağı'nda bulaydı. Uritski'de bir tanzindelik. Uritski. Onda kişki saat 6'da olacak konsert, jubiley konserti mena bağışlangan. Menda indi iki instrumentla birge kuşu oynarga istemim var. Bu Nogay Kurayı. Hem sol kol boş bulması için kolga işte garmon alalım. Mene hikmet bir kolda kuray bile oynayıp bir kolda hırımka bile oynayıp bir şey yürüdü bilmediğin Rinat abi. Onun için öğrenmek gerektirir. Mene ellerini bir gün değişkeni yok. Ekskluziv bulalım. Yok hele uydakiler değişkeni yok. Miga birinci başkarıp varısız. Sonra göre. Oo, nişik. Aferin. Büyük zor rahmet mine şuşunday talantlarınız bilen indi konsertke kadar benimle buluşkan için Rinat abi. Bu İran güne var hele. Tamam 16 günüm var diye öncelik gün konsertga digile. Yaxşılab İran'ı bitirmedi ümit demeyin. Baya maqtanıp etken garmonlarım mine ağlar. Benim özümün de garmonda hani kursu bilmeden ne eylemin o abiler, garmoş abilerim oynayan garmonları kulağalım indi. Bu Respublika tarafta hem şehirlerge indi köpkene garmoşçular bu instrumentler aldılar. Bulak formasında indi tapşırıldı diasporalarda. Nesibirlerge gitti. Benim bilgen indi. Tataristan'a başka ülkelerge de bu garmonlar gitti. Şunun için bu garmonlar yaşasın, olga barsın. Biz özü bir şey degende tırışırız, üretirge, tırışırız, olga eterge. Rahmet olsun sizlerin atabey. Ele kileşekte de mine şulay
озак гомер биреп Ходай халкыбызны менә шушы уен кораллары белән сөендереп, балаларыбызны өйрәтеп, киләчәккә мирасыбызны калдырып яшәгез, ярыймы? Рәхмәт сезгә дә инде. Ә менә вакыт табып минем шундый юбилей көнне килүегез һәм менә әңгәмә кору менә иң ихтирам иткән кешеләрнең берсе ул журналист Энҗе Шәйхетдинова була. Рәхмәт. Рәхмәт, Ринат абый, үзегезгә дә киләчәктә дә очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә.